Дуслар, барыгызның да шушы бина Габдулла Тукай әдәби музеенда булганыгыз бардыр. Тик аның тарихы турында беләсез микән сез? Әйе, кайберләрегез Шамил йорты бит бу дип әйтер. Тик алай гынамы соң? Бер вакыт биредә кондитер фабрикасы булганын, ә соңрак коммуналь фатирлар урнашканы турында ишеткәнегез булдымы? Ә тагын бу бинаны әле Ибраһимов йорты дип тә атыйлар икән. Бу һәм башка кызыклы мәгълүмат турында сезгә бүген Лена апа белән бергәләп сөйләячәкбез. Лена апа, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, Гүзәл. Менә шундый матур безнең Юныс мәйданы. Шушы Юныс мәйданының иң матур бинасы бу инде Шамил йорты. Безнең Габдулла Тукайның әдәби музее. Аны шулай сайлап алганнар. Ни өчен? Чөнки шушы бинадан якында гына Тукайның бөтен Казандагы урыннары да урнашкан. Юныс мәйданы, хәзер без басып торган урынны Сад печали, яшьләр, күз яшьләре бакчасы дип атаганнар. Ә ни өчен? Ни өчен? Менә монда яшьләр килеп, монда кызлар үзләренең кемнәр беләндер очрашу урыннары булган, монда әбиләре белән чыкканнар. Ни өчен алай атаганнар инде? Ул халык арасында гына булган. Әйе. Ә бинага килгәндә, бу безнең Казанда иң күренекле архитекторлардан Руш һәм Амлон дигән фамилияләрен беләбез. Ә менә э, йортны карап торсаң, инде бу бер дә безнең Казан архитектурасы, татар архитектурасы, Россия архитектурасына ошамаган. Испаниядерме шунда, Шотландияме, Англияме, Европа инде бу. Амлон, Каруш, алар бит Петербургта белем алганнар, үзләренең теге э, нигезләре шулай ук Европаныкы булган. Шуңа күрә дә алар монда Шотландия рыцарьларының замогы да, монда Кытай императорысының менә шушындый бер э, бинасы да. Монда инде шахмат клубы ачмакчы булганнар бит әле совет власте вакытында. Ә, чынлап та бер шахмат фигурасына охшаган бит, бай бит. Шахмат фигурасы да бар. Минем оныгым инде монсысы ди ферзь ди, монсы король ди, монсысы ди э, ладья ди. Ул шахматны төзеп тә куя менә шулай. Һәм дә менә бу балкон. Бу балкон турында да берничә сүз генә әйтәсем килә. Менә шушы балконда басып торган бер кызчык апрель аенда Юнусов мәйданында шу хәтле кеше күп җыелганына игътибар итә. Әле ул башта белми нигә җыелган бу халык. Габдулла Тукайның җиназа намазын нәкъ менә Юныс мәйданында укыйлар. Ә менә ул Разия исемле кызчык, Разия, ул Валиулла Ибрагимовның кызы, шушында басып, шушы җиназа намазын караган. Менә шулай карыйбыз икән, монда һәр элемент турында аерымлап сөйләргә була. Аппаковлар, әнә анда вензельдә А хәрефен укый аласызмы? Әйе. Аппаковлар дип язып куйганнар, корона кидереп. Алары да бит алар бик тә бай сәүдәгәрләр, үзләренең исемнәрен э, безнең гасырга китереп җиткергәннәр шушы вензель ярдәмендә. Әйе шул. Менә монсы инде Тукай музееның, Ибраһимовларның, Аппаковларның ишек алды. Ул вакытта йорт биләмәсе дигәннәр, э, домовладение. Шундый зур территория булган, мәйданы зур карап торабыз. Беседка. Монда ниләр булган икән? Ә, беседка булгандыр дип уйлыйм, чөнки беседкалар әле э, Иске Татар бистәсендә 70 елларда да йортларның, ике катлы йортларның эчендә э, шулай иттереп беседкалар торадыр. Монда нәрсәләр? Флигель булырга мөмкин, чөнки бу йортны карап торучылар, монда теге истопник дигән кеше дә булган, мичләрен ягучы, э, ашарга пешерүчеләр, алар инде флигельдә торганнардыр. Ә менә бу яктан караганда, бик әллә ни матур булмаса да, конфигурациясе буенча кара, нәрсә генә булмаган монда. Террасасы да булгандыр дип уйлыйбыз, шуңа күрә э, кышкы бакча ясап куйдык без. Менә шушындый э, инде атлары булгач, теге кареталары булгач, атлар өчен конюшня да булгандыр. Ул кареталарны куя торган каретник та булгандыр. Менә шулай дип күз алдына китерәбез, ләкин хәзерге заманга туры китереп без менә эстрада ясап куйдык та, шушылай итеп музеебызның ишек алдында төрле мероприятиеләр, чаралар уздырабыз. Үз вакытының 19 гасырның менә дигән гаҗәеп йорт биләмәсе бу әйе бит. Ә хәзер йортның эченә дә узып, аны сезгә эченнән күрсәтик әле. Ибраһимовлар йортында кунакта. Менә хәзер карыйбыз инде, шулай йөрибез. Тукай дөньясына рәхим итегез дип язылган менә монда. Монысы балалар өчен шушындый матур. Бусы беренче бүлмә. Монысы беренче бүлмә. Менә бу бүлмәдә кайчандыр Рөкыя Ибраһимова дигән аккомпаниатор, пианистка торган. Бу инде теге коммуналь фатирлар булган вакытта. Безнең туган тел залыбыз, кайда нәрсә булган, элеккеге хуҗалар дигәндә без әйтә алмыйбыз. Менә бу залның реставрация вакытында кайсыдыр бер җирендә камин булырга мөмкин дигән. Кызганычка каршы, кайда пишләр, кайда мишләр булган, кайда каминнар булган, ул турыда мәгълүмат юк. Теге җылыту моның центральный зоны булмаган инде, үзәктән җылытылмаган. Монда кайдадыр мичләр булган, шулай иттереп. Менә бу бер залыбыз. Бу безнең Тукайның. Бу Тукайның Бакый Урманчы ясалган сыны, бу бик тә билгеле сын. Тукай музееның үзенең бер теге визит карточкасы дип атарга мөмкин. Бу Тукай икән, бу инде Тукай музее дигән сүз. Хәзер без бу йортның икенче катына менәбез һәм шуны әйтәсе килә, менә карагыз әле, реставрация вакытында бинага төрле үзгәрешләр кертелсә дә, менә шушы баскычтагы тоткалар, перила дип әйтәбез инде, әйме, шул 19 гасырга караган икән, алар шулай үзгәрешсез сакланып калынган. Чынлап та менә бу йорт турында сөйли башласаң, инде кайда нәрсә булган, кайда нәрсә булган, колонналары, колонналары булган, тагын ике колонна ясап куйдык. Лепнина диләр инде, бизәкләр, бизәкләр дә кайда булган, монда электр булган, монда телефон булган, кайда нинди мондый приборлар булган. Һәм безнең йортның бик тәэсирле урыны менә шушы пыяладан ясалган түшәмебез дә бар әле безнең. Моны карарга кайбер вакытта туристлар аерым да киләләр, экскурсантлар, чөнки кояшлы матур көннәрдә монда без күрә алабыз витражлар. Йортның чардак тәрәзәләрендә төсле пыяладан витражлар бар. Кояш килеп керә икән, ул витражларны менә шушы түшәмгә дә күрсәтә. 19 гасыр байларының йортларының никадәр гүзәл булуына шаккатасың, әй бит. Әйе, монда карыйбыз инде, эклектика дидек. Теге залда колонналар иде. Бу залда гел икенче төрле безнең архитектура, эчке архитектура, интерьер һәм бу бинаның иң матур җире. Монда нишләгәннәр икән? Инде чәй эчкәннәрдерме? Менә монда бер эркер һәм әнә анда тагын эркер. Анда кереп утырып, китапта укырга мөмкин, чәйдә эчәргә мөмкин. Хәзерге вакытта безнең китап укырга яраталар инде, электрон китаплар. Бу бүлмә безнең, бу залыбыз Габдулла Тукайның замандашларына багышланган, Тукай йолдызлыгы һәм йортның хуҗаларына. Шамил, менә ул генерал Шамил. Менә икән ул Шамил дигән. Имам Шамилнең уртанчы улы Мөхәммәд Шафи Шамил. Хатыны 18 яшьлек Биби Мәрьям Бану кияүгә чыга, Аппаковларның иң бай татар сәүдәгәрләренең кызы. Бу бала 64 елда туган, ә никахлары аларның инде 1882 84 елда була. Дуслар, менә музейдагы шушы 20 гасыр башына караган сәгатьнең сугуын ишеттегез әле генә. Һәм музей белгечләре әйтүенчә, бу бик сирәк очратырга мөмкин күренеш икән. Димәк, менә безнең тапшыруда гына сез шундый уникаль мөмкинлекне күрә алачаксыз. Дуслар, ә хәзер без сезне бер бик серле урынга чакырабыз. Менә бу ишектән, әйме, бөтен кешене дә кертмиләр икән. Һәм чыгармыйлар да. Күрәсезме анда әнә нинди баскыч? Димәк, менә шушы баскыч буенча иң аска подвалга да төшеп була һәм иң өске катка да менеп була икән. Менә монсы инде безнең бай ханымнарның туалетный столик шушындый булгандыр, вазалары да чын Кытай вазалары. Менә ул Биби Мәрьям Бану үзенең ике җиткән кызы белән 1906 елда үлеп киткәч, Кисловодскийда йортны бик тиз генә сата да Петербургка китеп бара. йортка күз салган була аларның күршеләре, ә күршедә Валиулла Ибраһимов дигән, аны Казанның конфет короле дип атыйлар. Кызганычка каршы, менә бу фотографиядә Ибрагимов үзе түгел, Валиулласы түгел, аның энесе Усман Валиулла Ибрагимов үзе Тукайдан 2 яшькә генә яшьрәк була. Өлкәнрәк була. Ә Усманы 94 елда туган. Менә болар беренче гильдия купецлар. Беренче гильдия булгач, инде болар Казанда гына түгел, болар чит илләргә дә, Россиядә дә сәүдә итә ала торган кешеләр була. Менә шулай итеп Ибраһимовлардан бик әз әйберләр калган. Күбесенчә бу истәлекләр. Һәм инде 1986 елда Габдулла Тукайның 100 еллыгында бу бинага, белүемчә, Габдулла Тукай әдәби музее исеме бирелә һәм биредә музей урнаша, шулай Әйе, әйе, шул вакыттан бирле инде менә бик матур итеп безгә ремонт ясадылар, реставрация һәм музеефикация. Шуңа күрә дә без бөтен җирне дә нәкъ шулай булган дип сөйли алабыз. Менә бу колонналар да шул вакыттан калган колонналар. Дуслар, сез э, Габдулла Тукай турында кызыклы мәгълүматларны кабат ишетәгез килсә һәм шушы йортның тарихы, шушы йортның хуҗалары турында да э, кызыклы э, мәгълүматлар, фактлар тыңлыйсыгыз килсә, рәхим итеп Габдулла Тукай әдәби музеена килә аласыз. Көтәбез.